Мирхайдар Фәйзи исемдәге Оренбург татар драма дәүләт театрында күп санлы премиялар лауреаты, театрның әйдәп баручы актрисасы, бөтен гомере сәнгать белән бәйле Россиянең атказанган артисты Люция Абдуллаеваның юбилей кичәсе узды. Сәхнә стасына 75 яшь, шуларның 60 елын талантлы актриса сәхнәдә үткәрде. Бенефистан Фируза Әбсәләмова. Кызлар кебек әлеси. Россия Федерациясының отказанган артисты үз тормышында кем генә булмый. Мәрхәмәтле, улы йөрәкле, кешелекле апалар, ак әбиләр һәм мәкерле көнчел геройлар. Әлеге рольләрнең барысында Люция ханым Оренбург татар дәүләт драма театрына килгәч уйный. Шул вакыттан бирле 30 ел үтте. Люция Каюм кызы беренче тапкыр сәхнәгә 15 яшендә чыга. Аның һөнәри үсеше Астрахан халык театрында, аннан Казан драма һәм комедия театрында һәм Әлмәт театрында ачыла. Ләкин нигездә актрисаның таланты Мирхайдар Фәйзи исемендәге Оренбург татар дәүләт драма театры сәхнәсендә исбатлана. 1995 елда Люция Абдуллаева Россия Федерациясының отказанган артисты дигән мактаулы исем бирелә. 2015 елда губернаторның Оренбург лирасы премиясе белән бүләкләнә. Төрле рольләр уйнарга туры килде. Спектакльләрнең төрле образлар. Мин канәгать. Җырлар да булды, җырсызлар да, әмма ләкин мин бик үземнең менә шушы эшләгән дәврдә дигәндәй рәхмәт кенә әйтәсем килә режиссерларга. Люция Каюм кызы 19 ел, тормышының эштән бире диярлек. Әлмәт театрында эшләгән. Күп вакыт узуга карамастан, аның хезмәткәрләре хәтерлиләр, котлауларын җибәрәләр. Аларны Әлмәт дәүләт драма театры директоры Фарида Исмагыйлова җиткерде. Рәхмәт сезгә, Оренбургта. Шулай аны шундый итеп үстергәнегез өчен кабул итеп, ана шунда ул безнең мәгърифәтче. Чын мәгънәсендә 21 гасыр мәгърифәтчесе. Өлкәнең татар оешмалары җитәкчеләре тәбрикләде. Татар театры сәнгатенә ярдәм итү буенча коммерцияле булмаган Берлек фонды вәкилләре озын иҗат хезмәте өчен актрисага рәхмәт сүзләрен җиткереп, бүләкләрен тапшырдылар. Көчле алкышлар. Шагыйрь Фәнил Гыйләҗев үз котлауларын шигырь белән җиткерде. Ә язучы Рафис Кырбанов котлаулар белән бергә үзенең Муса Җәлил турындагы Ватан китабын да бүләк итте. Люция Каюм кызы Астрахан ягында тәрбияләнә. Шунда ук булачак режиссер Рөстәм Абдуллаев белән танышып, гаилә коралар. Аллага шөкер, быел инде без 52 ел партнерлар. Яшибез. Кызларыбызны үстердек, аныкларыбыз хәзер Аныкларыбызның балалары бар инде. Сәхнәгә якын кешеләрен юбилей белән котларга Астраханнан кайткан кызы, күп санлы туганнары күтәрелде. Шулай барлыкка килгән Люция Каюмовның гаилә тормышы иҗади тормыштан аерылгысыз. Идә сөекле хатын, кайгыртучан әни һәм ике ыныгына, ике ыныкчыгына яраткан әбекәй. Эшендә алыштыргысыз фикердәш, киңәшче һәм тәнкыйтьче. Әни мәтим очрашкан театрга бу елны 60 ел тулды. Алар күп кенә сәлам әйттеләр әниемә. Искә алдылар әтиемне, әниемне, ничек алар уйнаганнар, очрашканнар, биегәннәр. Люция Абдуллаеваның юбилей кичәсе театр артистларының котлавы белән тәмамланды. Татар драма театры күптән инде актрисаның икенче йортына әверелде. Биредә ул вакытының күп өлешен үткәрә. Монда аны һәр вакыт көтеп алалар һәм аңа бик шатлар. Ул үз тамашачылары, коллегалары күңеленә ачкыч тапкан. Сәпа белән шул хәтле еллар бергә эшләүемә горурланам. 26 ел алардан театрда эшли башлаганда аларны күреп, алардан үрнәк алып. Мин театрга килгәндә миңа бары тик 17 генә яшь иде. Ул үз канаты астына алып, җырларга, шигырь сөйләргә, сәхнәдә ничек үзеңне тотарга, ничек рольләр өстендә эшләргә өйрәтүче Люция Каюмовна. Ул уйнаганда, ул сәхнәгә чыкканда сокланып кала. Оренбургдан Фируза Әбсәләмова, татарлар.